беріп қойған. Бізге қызметші керек еді. Сенің есімің неше? Менің есімім Шонбай. Қаққан көпір. Атын 5-6. Бігірек қимет бұл бізге. Солай дейсімі? Әйде, башқан іздеп қариғалы. Аласыз менге. Ир белән хатын авыл буенча тагын хезмәтче эзләп киткәннәр. Дөньяда балдан авыз итмәгән кеше юктыр. Балның кеше организмына файдасы, аның кабатланмас тәме турында һәркемгә мәгълүм. Бизәкләр төшерергә яратканнар. Һөнәрле үлмәс, һөнәрсез көн күрмәс дигән мәкаль дә бар бит. Мин дә сезгә бүген үземнең кул эшемне алып килергә булдым. Хәзер мин эш барышы белән таныштырып үтәсем килә. Ул инде аның бик күп төрле һөнәрләре бар. Ул өендә мич тә чыгара, ул инде каминнар да ясый. Кулыннан төрле эш килә инде аның. Шул бер эшенең берсе менә шушы кәрзин уру инде аның. Бик матур иттереп менә кәрзиннәр уры ул. Мәмәшир бик борынгыларның берсе. Риваят буенча, авылга Казанны явыз Иван яулап алгач, ягъни 16-нчы гасырда нигез салынган дип уйланыла. Аң арчымында Тунигер дигән Ширмеш Мари авылы булганлыгы билгеле. Авылның өскел эшендә сакланган Ширмеш кирамәте. Бу авыл урынында элек Ширмеш Марилар яшәгәнен раслый. Авыл Тунигер яки Туринер дип аталган. Сусауымды басар кебек, туған як шишмәләре, җилләрнең дә иң аслысы